Барыгызга да хәерле көннәр, хәерле кичләр, кем кайчан карый инде. Менә мин дә кич, мин эштән соң кайттым да һәрвакыттагыча планерка үткәрәм. Ул безнең һәр каталог башында була. Һәм мин анда кыскача гына планнар белән уртаклашам һәм эшләүнең кайбер алымнары белән бүлешәм команда белән. Ярый киттек, дуслар. Без бүген яңа каталог башладык. Ул каталогның матурлыгы анда нәрсә генә юк, дуслар. Бу юл әле безнең кастрюләргә хәтле бар, беләсезме? Сотейникларга кадәр шаккатып торам. Нәрсә генә юк инде бу фабрикта дип. Әлхәмдүлилләх, шушындый шәп компаниядә эшләп утырабыз инде. Һәм менә тагын инде яңалык, монда шундый шәп бүләкләр булачак бу юлы консультантларга. Белсәгез, хәзер мин сезгә санап китәм. Посуда юа торган, савытлар юа торган дип әйтик инде, концентрированный гель для мытья посуды. Һәм шулай ук мыло для кухни, устраняющий запахи. Балык кисеп куйдык, тузлы балык. Юып куйдыгыз, кулыгызны шәп бит. Һәм инде универсальный средство. Бу нәрсә? Идән дә юаласыз, стенасын да юасыз, бөтен нәрсәне юаласыз. Шундый шәп, менә 3 ай бердән торган наборны новичокларга булачак шушы набор, беләсезме? Новичоклар кемнәр? Алар яңа теркәлгән кешеләр, кулланучымы, бәлки ул бизнеска килүчеме? Бары тик аның өчен фабрика язылырга кирәк. Анда язылыр өчен бернинди паспортный данные да кирәк инде, кызлар. Кызлар, егетләр дип әйтик инде. Чөнки минем командада бит әле хәзер егетләр дә бар. Бернинди паспортный данные кирәкми, анда безнең бары тик исем, фамилия, туган елыгыз, электронный адрес һәм телефоныгыз кирәк булачак. Аның өчен теркәлер өчен сез менә минем калдырган комментарийның ссылкасы аша кереп, сылтамасы аша кереп, мөстәкыйль рәвештә үзегез дә языласыз. Әгәр дә инде аннан язасыз килмикән, шәхси минем белән аралашып язасыз килмикән, мин үземнең WhatsApp номерымны калдырачакмын. Сез шул номерга язып, минем белән элемтәгә чыгалачаксыз һәм шунда без сезне язып сала бирсәм. Ярый, менә шундый яңалык булды, яңа консультантлар, яңа килгән кулланучылар өчен. Тагын нәрсә әйтеп китәм, тагын бер ничкәлеген яңа килгән кешеләрнең 1500 сумга гына заказ язарга кирәк. 1500 гә сез кирәкле әйберләрне аласыз. Мәсәлән, теш пастасы, порошоктыр, тегесе, бусы бер игегел әйбер кирәк бит инде. 1500 гә заказ ясадыгыз, сезгә компания 20% скидка ясаячак. Менә кайсы кибеткә барып, сез 20% аласыз, әйтегез әле. Юк, бер кайда. Әле бит сез, менә шушындый бүләк утачаксыз. Утачаксыз дип инде алачаксыз. Беләсезме? Сез менә килгән яңа кулланучылар шундый бүләк алачаклар. Мондый бәхет кайда бар? Кибеттә сезгә бүләк бирмиләр. Сезгә 20% ясамыйлар. Шуңа күрә уйланыгыз һәм шундый экопродукциядән баш тартмасагыз дип әйтәсем килә. Һәм инде алга таба күчәбез сезнең белән. Безнең бу каталогта әлбәттә шулай ук укулар булачак, обучение булачак. Минем инде әзрәк планнарым бар. Минем инде социаль челтәрләрдә эшләүче консультантларым барлыкка килде. Аларга инде аккаунтларында ничек эшләргә, блогны ничек алып барырга, сторислар белән ничек эшләргә, шуларны әкренләп, шушы инструментларны өйрәтергә теләгем бар. Вакыт булган сайын әкренләп шулай итеп өйрәтүләр алып барырмын дип уйлыйм. Алар бирсәләр, мин генә түгел инде. Без инде наставниклар бергә эшләрбез дип уйлыйм. Шундыйрак планнар һәм инде розыгрышлар безнең дәвам итә. Катнашыгыз. Безнең каталог сайын розыгрышлар була. 15 балл, 25 балл, 50 баллга безнең розыгрышлар булачак. Аннан соң инде менә безнең узган каталогта менә шундый купоннар алдылар. Күп кенә консультантлар, кулланучылар, кемнәр менә заказ ясаган, сезнең инде барыгызда да күргәнсездер шундый купоннар. Бу купоннар безнең 20 августка хәтле. Без аны куллана алабыз һәм 20 августка кадәр без рәхәтләнеп менә күрсәтелгән монда скидка әйберләрне инде, монда гигиена өчен, парфюмерия, чәчләр өчен, анда күп кенә менә тән тиресебез өчен декоративный косметика, күп әйберләрне без инде менә 50% скидка белән алачакбыз. Бу шулай ук зур бәхет. Кайсы кибеттә шундай әйбер бар, әйтегез әле, юк. Менә шундый яңалыклар, иң мөһим яңалыклар дип әйтәсем килә инде. Аннан соң тагын нәрсә әйтәсем килә, безнең инде һәрбер яңа звание сайын бонуслар бар. Бусында минем менә шәхсән бу каталогта мин бонусларны үзгәртәм. Андый бонуслар яңа званиегә түгел, ә булачак безнең яңа бонусларыбыз ул безнең яңа килгән консультантларга, яңа килгән кулланучыларга алып килгән өчен. Ул ничек? Без алып киләбез яңа кулланучы, без яңа ярдәм итәбез.
birinchi adımını yasarga yordam etamiz. Ул birinchi adımını ясый, өйрәнә, үзенчәме, шәхси кабинетыннан үзенең беренче адымын ясый, без аңа булышабыз, ничек түләргә, ничек заказ ясарга менә барсын өйрәтәбез. Бу кешегә инде аны инде җайлап, шайтып шәхси кабинетын күрсәтеп, кулланучыга ярдәм итәбез. Менә шундый конкурс булачак инде. Ягъни сез бонус алачаксыз. Менә ул новичоклар алып килү дигән шундый конкурс булыр инде дип уйлыйм. Ала бирсәм, менә шундый бонус кертәбез. Бу тагын да күңеллерәк булыр һәм команданың үсешенә дә, сезнең астагы кызларыгызның үсешенә дә ярдәм итер дип уйлыйм. Кызлар гына түгел инде, безнең хәзер командабызда егетләр дә бар бит әле. Егетләребез дә шулай ук бизнеска килделәр. Аллага шөкер, команда үсә. Барыгызга да бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Узган каталогта бик шәп эшләдек. Монысында да инде тырышып эшләргә насыйп булсын барыбызга да. Менә шундый яңалыклар. Хәзер инде эшләү моментларын бераз әйтеп китәсем килә. Ничек итеп без эшлибез? Гомумән алганда сетевой бизнес ул үзеннән үзе авыр бит инде, әйме? Монда узак үсәргә кирәк. Монда бөтен кеше безне аңламый. Сетевой ул бөтен кеше өчен дә түгел. Кемдер безне сату белән шөгыльләнә дип уйлый инде. Кемдер киресенчә инде безне нәрсә инде бу дип шайтырып уйлап куя инде, әйме? Уйласыннар, андый кешеләр булырга тиеш алар. Biz үз эшебезне ничек эшләргә тиеш? Менә ничек барырга тиеш безнең эш? Беренчедән, без үзебездә максат булдырырга тиеш. Безнең каталог сайын, кызлар, максатыбыз булырга тиеш. Мисал өчен, сез узган каталогта 3% ясадыгыз икән, сез инде бу каталогта 2% ирешергә тиешсез. Консультант булдыгыз икән 3%. Сез инде 6%тагы старший консультант, ягъни өлкән консультант булырга тиеш буласыз, әйме? Өлкән консультант булдыгыз икән, сез инде алга таба омтылырга тиеш, лидер булырга. Лидер булдыгыз икән, сез инде өлкән лидер булырга. Менә шундый зикрлектә максатлар куеп барабыз. Әлбәттә, бу зур максатлар. Бер каталог эчендә генә без директорда, лидерда, старший лидерда, вице-директорда булабыз. Ул безнең эзлекле рәвештә һәр каталог саен бара. Мисал өчен, мин моны аңлатып китәм. Әлбәттә, 3%тан 6%ка бару бик җайлы. Анда 100 генә бал арасы. Ә менә инде 6%ка җиткәч, ул лидерга бару шулай ук кыен. Кыенрак инде тагын да дип әйтәсе килә. 100 генә бал иде бит 3% алды. Ә монда лидерга җиткәч, безнең мисал өчен Гөлназ Мөхәммәтовның мисалында әйтәм, ул 400 бал җыйды, групповая барып. Менә 400 җыйган кеше инде ул икенче каталогта 500 җыярга омтылырга тиеш. Алдагысында инде 600 җыйыр. Менә шулай итеп ул лидерга ирешә инде, лидер дәрәҗәсенә ирешә. Алга таба шулай. Лидер булдыгыз, сез инде өлкән лидерга барыш өчен тагын 100 бал. Һәр каталог саен үзегездә булдырыгыз шундый теләк, 100 балга ничек тә тагын күтәрелдер. Групповой товар бар белән, команда товары бар белән. Әгәр дә сез команда белән эшләмисез икән, сез командагыз белән элемтәдә тормыйсыз икән, сезнең команда үсмәячәк. Шуңа күрә сез лидерлар, сез наставниклар, сез астагы кешеләргә аңлата белергә тиеш. Әгәр дә сезнең астагы кешеләрегез аңламыйлар икән, бу системаны сез аңлата белмисез икән, сезнең киләчәгегез юк. Шуңа күрә сез беренчедән үзегез яхшылап өйрәнергә тиеш ничек эшләргә, һәм инде яхшылап аңлата белергә тиеш. Әгәр дә сез үзегезнең астагы кешене җибәрә аласыз икән, аска аңлатып, ул алга таба китә ала икән, кеше чакырып, алдагылар тагын үзләренең структурасын җибәрә. Сез инде дөрес юлда дигәнсез. Шуңа күрә иң астагы кешеләр һәр вакыт эзләнүдә булырга тиеш сезнең кебек. Аннан соң без үзебездә дисциплина тәрбияләргә тиеш. Дисциплинаны без ничек тәрбиялибез? Без көн саен үзебездә ниндидер план түгел инде ул ничек дип әйтим инде, шундый әйбер булдырырга тиешбез. Менә тиеш дигән, әйме? Менә мин иртә белән торам, мин тиеш аны эшләргә. Мин клиентский счетка җибәрергә тиеш. Мин торам да мин аны җибәрәм. Чөнки мин тиеш. Мин шул вакытка дисциплина менә минем көчле. Мин торам, мин шуны эшлим. Бетте шуның белән. Соңрак эшлим инде, әгәр дә шул вакытта бөтен нәрсә килеп чыга икән, тормышта бит төрле хәл була, үзегез беләсез. Ләкин сез куелган планыгызны үтәргә тиешсез көн саен. Команда белән мин элемтә торырга тиешме? Тиеш. Мин алар белән көн саен нәрсәдер, ниндидер план куеп, ниндидер темамы, обучениеме, нәрсәдер шайтырып үткәргә тиеш. Мин ансы да шулай. Менә сезнең дә шулай. Клиентский чатыгыз бармы? Алып барасыз. Көн саен сезнең клиентский чат гөрләп торырга тиеш. Статуслар, аннан соң инде сторислар манда кем кайда ничек эшли, социаль челтәрдә постмы, көн саен нәрсә дә булса, һәрбер социаль челтәрегездә яисә аерым бер аккаунтыгызны алып барасыз икән инде, әйме?
шул аккаунтыгызда гына эшләргә тиеш буласыз. Распаковкалар, видеолар, бизнес чакырулар барысы да сезнең булган очракта менә көн сайын эшләгән очракта сез актив булсагыз, сезнең киләчәктә нәтиҗәгез булачак. Шуңа күрә монда инде эшләргә кирәк, актив булырга кирәк. Монда урыслар әйтүчә халява дигән әйбер юк. Монда эшләсәң генә, көн сайын көч куйсаң гына, монда үсәргә була. Әлбәттә инде кешеләр әйтерләр, ой, 1 ел утырам инде, юк инде монда бер нәрсә юк ди. Дөресен әйткәндә, мин үзем дә бик озак утырдым. Минем әле менә 1 ел гына ныклап эшләп киттем. Килгәнемә инде 3 ел була. Беренче елны мин кулланучы буларак күбрәк күзәттем, ләкин мин эшләп маташтым, сер бирмәдем, килеп чыкмады ул минем дөресен әйткәндә. Инде икенче елда әзрәк мин инде тәҗрибә тупландым, ләкин менә шуны әйтәсем килә, мин бирешмәдем беркайчан да. Көн саен мин дисциплина белән эшләдем. Результатым бармы, нәтиҗәм бармы, юкмы, мин эшләдем. Менә гел алга таба барганнан соң гына, менә шулай итеп әкренләп үсә башлыйсың икән. Шуңа күрә әйдәгез без тырышабыз һәм инде бу каталогны да зур максатлар белән тагын да әйбәтрәк итеп эшләргә ниятлибез сезнең белән. Ярый, шуның белән шулар. Сорауларыгыз булса, языгыз. WhatsApp номерымны калдырам, шулай комментариядә кемнең инде әлбәттә бизнеска кушыласы килә, безнең команда, безнең структурабызга керәсе килә, WhatsApp номерына яза аласыз, шулай ук сылтама аша керә аласыз. Шуның белән шул. Пока-пока.